Исәмсез эфирда жұмыға күн еңалықлары студияда Роза Хабибулина алға таба төп темалар хакында. Мәктәпләрдә, бакчаларда балаларга гриппка каршы прививка ясый башладылар. Балага прививканы ясату ни дәрәҗәдә мөһим? Бу хакта Римма Әхмәтова. Җир асты аша чыгу юлларында капиталь ремонт уздыру сәбәпле җәяүлеләр уңайсызлыклар кичерә. Подрядчылар нинди киңәш бирә, Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Бүген төнле Татарстан хаҗларының беренче төркеме Казанга кайтып җитә. Изге сәфәр турында шәһәрдәшебез сөйли. Гриппка каршы бушлай прививкалар ясау дәвам итә. Быел ул чаллы халкының 40%-нан артыгына ясалыр дип көтелә. Бу беренче чиратта кечкенә балалар, укучылар, студентлар, медицина, мәгариф, коммуналь өлкә, сәүдә һәм транспорт хезмәткәрләре. Вакциналар вакытында кайтартылды. Бушлай уколны шәһәрнең барлык поликлиникаларында кадатырга була. Сәламәтлек өчен мөһим чарада сабыйлар зурларга үрнәк күрсәтә. ГЕС бистәсендәге Дулкын балалар бакчасыннан Римма Әхмәтова репортажы. Прививка ясатканчы барлык балаларын табиб-педиатр карый. Температура, тумау, ютәл юк икән, аксымга аллергия булмаса, сабыйлар процедура бүлмәсенә узалар. Амелиягә әле 3 кенә яшь. Алар апасы Эвелина белән прививканы иң беренчеләрдән булып ясаталар. Мне каждый год делают прививку, и я зимой не болею. Кызларга уколны әниләре Дулкын балалар бакчасы шәфкать туташы ясый. Айгөл Таһир кызы бу вазифада беренче ел гына түгел, вакцинациянең файдасын яхшы белә. Үземнең балаларга һәр елны ясатам грипп вакцинасын, прививкасын. Үземә дә ясатам. Аллага шөкер, ширләмибез. Грипп куркыныч авыру, аннан кеше эзлегергә мөмкин. Табиблар әйтүенчә, прививка ясатмаган очракта балаларның 90%-ында диярлек грипп пневмонияга, отитка китерә. Вакцинацияны хәзер иртә көздә, салкыннарга кадәр узарга кирәк. Ул чакта аның эффекты шәһәргә авыруның беренче дулкыны килгәнче башлана. Через 14-30 суток где-то примерно наступает активное, то есть самое большое количество титра антител. И вот этот титр антител, он держится от 2 месяцев до полугода. Затем этот титр антител резко снижается, поэтому каждый год стоит прививаться от гриппа. Делается она с 6-месячного возраста. Она безопасная, бесконсервантная, эта вакцина, инактивированная вакцина. Чаллыга 2 төрле вакцина кайтарылды: Сови грипп һәм Ультрикс. Медицина хезмәткәрләре белдерүенчә, алар узган ел яхшы сыналган. Грипп белән авыручылар саны кимегән. Быел прививка якынча 50 000 балага һәм 200 000 олы кешегә ясалчак дип фаразлана. Прививкалар әлбәттә ясарга кирәк. Чөнки хәзер грипп бик куркыныч йөрий, балалар бик авыр аны кичерәләр. Мен үз балама прививканы ясыйбыз. Ясыйбыз үзебезнең балалар бакчабызда. Ул бушлай, табиб карый балаларны, осмотр ясый, шуннан соң гына инде прививкага алып баралар баланы. Гриппка каршы вакцинация Чаллының барлык мәктәпләрендә һәм бакчаларда уздырыла. Зурлар аны поликлиникаларда, эш урыннарында ясатала. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Мәскәү проспектында урнашкан җир асты аша чыгу юлларында капиталь ремонт дәвам итә. Яңа уку елы башланган җәяүлеләр саны да артты. Ремонт аркасында кагыйдә бузарга туры килә ди шәһәрдәшләр. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. Җир асты кичә юлларында ремонт 60%-га тәмам, объектларны куллануга октябрь азагында тапшырачаклар. Һәр 6 җир асты кичүендә дә эш кайный. Җәяүлеләр бу безгә комачаулый ди. Да, мне приходилось, потому что там тоже было закрыто, мне надо было добираться до дома, там надо было добираться до дома, у меня остановка там. Это связывалось в связи с тем, что в положенном месте просто ее было перейти невозможно. Ну, так как вот с ремонтом, там каких-то либо переходов и так далее. Но, конечно, опасно, потому что водители не всегда могут притормозить и так далее, особенно когда дети в школу ходят. Җәяүлеләр чыгу юллары ябылган ди, әмма бүген ремонт эшләре алып барылуга да карамастан, җир асты кичү аша узарга мөмкин иде. Янгын сөндерүчеләр депосы тукталышында кагыйдә буенча юлны бары тик җир асты юлы аша гына чыгарга мөмкин. Иң якын зебра уртача 400 метр ераклыкта урнашкан. Әмма җәяүлеләр үзләренең гомерләрен куркыныч астына куеп, кагыйдә бозуны кулайрак күрә. Подрядчылар бер чыгу юлын япсак, икенчесен ачык калдырабыз дип аңлатты. Бер кайчан да җир асты юлларын тулысы белән япкан юк ди алар. Кышлыклар азрак безгә сабыр итсеннәр инде. Барыбер кыйнлыклар туа, чөнки ремонт эшләре бара. Октябрь айында, октябрьнең азагында бетергән маташабыз инде. Кызганыч кагыйдә бозучылар арасында балалар да бар. Аларны юл аша дөрес чыгарга өйрәтер өчен уку елы башында инспекторлар озата барды. Әмма үзләренең куркынычсызлыгы хакында балалар мөстәкыйль рәвештә кайгыртырга тиеш. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар.
Ветеринар контроль барышында Санкт-Петербургта шолудан жиберилген 18 тонна доңгыз ишеги яңадан адресы буенча кайтарылган. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә күзәтчелек идарәсе белгечләре продукция җитештерүченең товарны чит җиргә озатуы хакындагы мәгълүматны реестрда теркәмәгән. Йөкне Гонконг шәһәренә җиткерергә тиеш булганнар. Она имеет представительство и в Липецке, и у нас здесь. Вот часть груза идет отсюда, часть груза идет из Липецка. Вот. И часть груза этого не имела исследований, вернее показателей по одному из исследований. Это рабочая ситуация, ничего здесь страшного нет. Бүген төнлә Татарстан хаҗиларының беренче төркеме Казанга кайтып җитә. Быел хаҗга республикадан барлыгы 1651 кеше китте. Алар барысы да исән-имин дип хәбәр итә Диния нәзарәтенең матбугат үзәге. Безнең шәһәрдәшләребез исә киләсе атнада әйләнеп кайтырга тиеш. Без бүген Чаллы төркеменең җитәкчесе Ихлас мәчете имам-хатыйбы Илназ Яхим белән элемтәгә чыктык. Хәзрәт әйтүенчә, безнең хаҗилар һәммәсе дә исән-сау, сәфәр уңышлы бара. Alhamdulillah, haj amellerini kıldılar. Endi sabırlaşı tavafılına kaldı. Allah nasip etse 9 sentyabr günü Medine şehrine inşallah yol tutabız. 12 sentyabr günü endi Medine'den Dubai yerligine tapa yönelemiz inşallah. 14'te bola bizim samolyot Moskvaga düşüp endi 15 sentyabr günü hacılar inşallah qaytib jeterge tiyиш Challa yerligine. Bu yıl haj alhamdulillah özünün jеңеллеге белән аерылып тора. Иң яхшы группа ул Challa группасыдыр. Иртәгә Чаллыда Кама веломарафоны узачак. Марафон елдагыча 4 урында үтәчәк. Автозавод һәм Үзәк районнарындагы мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен веломарафон Виктория балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбендә. Комсомол районында яшәүчеләргә төзүчеләр стадионында оештырылачак. Балалар 2 төркемгә бүленәчәк. Беренче төркемдә 4 яшьтәге балалар өчен 100 метр, 5-7 яшьтәге балалар арасында 400 метр дистанция аралыкны үтү каралган. Төп ярышлар Фикрат Табиев исемендәге яр буе паркында үтәчәк. Анда зур велоспорт ярышларында катнашып җиңү яулаучы малайлар һәм кызлар катнашачак. Аларның ярышу дистанциясе 5 км озынлыкта булачак. Теләге булган һәркем сәгать 12:15 уздырылачак стартта катнаша алачак. Марафонның озынлыгы 5 км, ярышларда катнашу өчен Этюд шахмат шашка клубына мөрәҗәгать итәргә һәм гариза бирергә кирәк. Шоппингка 1 миллион кибеткә йөрергә яратучы кем генә мондый мөмкинлектән баш тартыр икән. Шәһәрнең иң эре сәүдә үзәкләреннән берсе үзенең юбилеенда сатып алучыларга бүләк тарата. Мондый отышлы акция кайда үткәрелә, аның шартлары нинди, алдагы сюжетта. 10 ел элек сәүдә кварталы шәһәрдә беренче булып үз залларына федераль сәүдә брендларын җыйды. Хәзер ул халык иң күп йөри торган сәүдә үзәкләренең берсе. Анда Түбән Кама, Менделеев, Алабуга шәһәрләреннән дә киләләр. 8 сентябрьдән кибеттә юбилей хөрмәтенә барлык сатып алучылар өчен махсус кызыксындыру акциясе башланды. Шоппингка миллион сум. Условия очень просты. Необходимо совершать покупки на 3000 рублей и выше в магазинах ТК и регистрировать чек на первом этаже и получить возможность моментально выиграть приз. Главные призы у нас это 10 подарочных сертификатов номиналом 100 000 рублей каждый. Также в честь своего десятилетия торговый квартал стал генеральным партнером первого сольного концерта Полины Гагариной. Билеты на этот концерт можно выиграть также, принимая участие в нашей стимулирующей акции. Үзенең юбилейна сәүдә кварталы логотипын да яңартты. Ул хәзер сирен төсендәге ТК хәрефләреннән тора. Алар твой курс дигәнне аңлата. Логотип сары пакетларга басылган. Матур күзгә ташлана торган. Сәүдә кварталына 10 яшь. Әйбер алырга теләсәң, шунда курс тот. Әлеге акция буенча турырак мәгълүмат сәүдә үзәгенең сайтында бирелә. Бүгенге катнашучылар алдагы ялларыгыз файдалы үтсен, сау булыгыз. Кто-то сегодня твой не на шутку разошелся. Да купила в аптеке Алмак 01. Стала его применять, теперь его узнать не могу. Не ходит, а летает. Радуем ценами. В сентябре купить Алмак 01 выгодно в аптеках Вита, Вита Экспресс и Эскулап. Do you speak English? Если вы не поняли, о чем речь, то эта информация для вас. Идет новый набор в школу английского языка Мистер Смарт. Детские и взрослые группы. Телефон для справок 51 07 56. Просим откликнуться всех неравнодушных людей, помочь этим детям быть здоровыми. Отправьте СМС на номер 7715 со словом «Страна» и любой суммой. Более подробная информация на нашем сайте, который вы видите на экране.